Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина таба кайбер темалар турында. Мариупольдан күченеп килүчеләр игътибар үзәгендә булачак. 300-гә якын кеше медицина учреждениеләренә беркетеләчәк. Онлайн режимда тоталь диктант дөнья күләм акцияга чаллы яшьләре дә кушылды. COVID-19 ауруларының кимүе, предприятиеләрне тикшерү, ревакцинация. Аппарат киңәшмәсендә коронавирус инфекциясына каршы эшнең шул исәптән шәһәр предприятиеләре һәм учреждениеләре белән дә ничек алып барылуы турында сөйләделәр. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Йоршолда узган атнада COVID-19 диагнозы 180 шолда расланган, бу 7 очракка кимрәк. Барлыгы пандемия башланганнан бирле Йоршолда 16292 ауру теркәлгән. Хәзерге вакытта шәһәрдә бер провизор госпиталь, яушлы авырулар хастаханәсе эшли. Мөрәҗәгать итү дәрәҗәсе тотырлык булып кала. Мәҗбүри вакцинация үз көчен югалтуга карамастан, шәһәрдә халыкара вакцинация ясау дәвам итә. Всего в город поступило 311 415 доз вакцин. Первым компонентом провакцинировано 292 654 человека, вторым компонентом 226 974 человека. Вакцинация организована во всех поликлиниках города и в торговом центре «Амет». Также продолжается работа выездных мобильных бригад для вакцинации и ревакцинации на предприятиях и организациях города. Йоршолда предприятиеләрдә һәм мәгариф учреждениеләрендә ковидка каршы чараларның үтәлешен контрольдә тоту дәвам итә. Были проведены 4 проверки детских садов, 2 школ. В детских садах нарушений не выявлено. В 17-й школе не проводится дезинфекция посуды после каждого приема пищи. Должностные лица привлечены к административной ответственности по статье 6.7, часть 1 Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях. И в 19-й школе были выявлены лабораторно подтвержденные случаи неудовлетворительные дезинфекционные средства. Чит илдән килгән гражданнар белән эш дәвам итә. Әйтик, узган атнада Йоршолда яшәүче 7 кешегә дәүләт хезмәтләре порталына вакытында җибәрелмәгән, тулы булмаган яки гомумән кертелмәгән мәгълүматлар өчен беркетмәләр төзелгән. 3 кеше 7500 сумлык штраф рәвешендә административ җаваплылыкка тартылган. Лилия Гатина, яңалыклар. Статистикага күз салыйк, Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 коронавирус инфекциясы юктыруның 254 яңа очрагы ачыкланган, шуларның 22-се 18 яшькә кадәр булганы балалар. Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгына хәбәр итүләренчә 24 кеше хастаханәгә салынган. Иң күп авыручылар Казанда 74 кеше һәм Яршоллыда 42 кеше. Шулай итеп 11 апрельгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 140 019 очрагы билгеле. Аларның 133 539 терелгән, 264 узган тәүлектә. Мариупольдан күченеп килгәннәрне табиблар тикшерәчәк. 297 кешене чаллы медицина учреждениеләренә исәпкә куярга планлаштыралар. Бу хакта эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә белдерделәр. Шәһәр мэры игътибарны иң беренче чиратта балаларга юнәлтергә кирәклеген ассызыклады. Яшүсмерләрнең күбесе бу атнадан мәктәпкә йөри башлады. Теманы хәбәрчебез Лилия Хәбибҗанова дәвам итә. Мариупольдан килгән балалар Дүшәмбедән парта артына утырдылар. Алар 14-нче гимназия, 13-нче һәм 39-нче мәктәпләрдә белем алачак. Шәһәр мэры әйтүенчә, хәзер уку процессын балаларны мәктәпкә йөртүче транспорт хезмәтен көйләп җибәрү бурычы тора. Больше чем полгода или практически весь учебный год дети в силу определенных обстоятельств не могли учиться. Поэтому наша задача сделать все, чтобы детишки, а дети, они везде дети, что в Челнах дети, что в Мариуполе дети, что в Казани, что в Рязани, к ним нужен особый подход. А к детям, которые прошли через ужасы военных действий, подход должен быть особенный, Рамиль Марванович. Мариуполь халкының шалга күченеп килүенә атнадан артык. Аларның күбелеше Исегезгә төшерәм Жемчужина санаториясендә, калганнары Камажылбытта тора. Алар әкренләп тыныч тормышка күнегә һәм монда шәһәр халкының өлеше зур. Ярдәм итү фондына күчерелгән акчалар иң беренче чиратта күченеп килгән кешеләргә кием-салым сатып алуга тотыла дип белдерде шәһәр мэры. Слова благодарности всем жителям города Набережные Челны, которые неравнодушны в части формирование фонда поддержки вынужденных переселенцев. Мы видим, что финансовые средства поступают от частных лиц, от граждан, которые хотят внести свою финансовую лепту.
Нур яшьләр үзәгенә өс һәм аяк киемнәре, уенчыклар, китаплар алып килүче шәһәрдәшләргә Наил Мәһдиев рәхмәтен җиткерде. Шалы халкының ярдәмчел булуына сокланды ул. Мариупольдән күченеп килгәннәргә алга таба да ярдәм күрсәтеләчәге хакында белдерде. Иң беренче чиратта аларны эшкә урнаштыру һәм сәламәтлекләрен ныгыту бурычлары тора. Күченеп килгән кешеләрнең һәммәсен медицина учреждениеләренә исәпкә куярга, тар белгечләргә күрсәтергә ниятлиләр. Аеруча балалар игътибар үзәгендә булачак. Лилия Хәбибҗанова, Айдар Мусин, яңалыклар. Әгәр сезне дә борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp ашада юллый аласыз, фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Камчатка балыгы һәм уылдыгы яны Йоршоллыда. Ерак көнчыгыш балыклары файдалы мәддәләр һәм микроэлементлар хәзинәсе икәнен һәркем белә. Тәмле балыкларны Green сәүдә үзәгенең беренче катында оештырылучы күргәзмә ярминкәсендә сатып алырга мөмкин. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Камчатка балыгы һәм уылдыгы сәүдә павильонын Шалыда яшәүче һәркем белә. Ассортимент байлыгы киң. Витринада суык һәм кайнар ыслау ысылу белән ясалган 35тән артык диңгез деликатесы, җиңелчә тозланган балык. Шәһәрдәшләр аеруча чавыча балыгын бик яратып ала. В народе называют ее царица лососевых рыб. Очень нежная, очень вкусная рыба, она богата витаминами и микроэлементами. Рыба доставляется прямиком с Камчатки без глубокой заморозки, что позволяет сохранить все полезные ее свойства. А самое главное, рыба коптится у нас на натуральных опилках, на ольхе, на вишне и на яблоне. Шәһәрдәшләр арасында кызыл уылдык популяр. Аның зурлыгы гына ни тора, диаметры 7 мм-ны тәшкил итә. Әлеге тәмле, файдалы ризык өстәлне бизәп кенә калмый, иммунитетны да ныгыта. Камчатка балыгы һәм уылдыгы күргәзмәсендә деликатеслар кулай бәядән. Менә белорыбица дигәнне алабыз. И чавище. Да, без аны ашадык, вкусный, тәмле. Очень все вкусно, красная икра, вот это камчатская особенно. Чавычу, малосольную и тамень. Все помаленечку. Ну, мы брали уже и чавычу, и белорыбицу, все брали, все очень вкусно, все нравится. Диңгез балыкларын 16 апрельгә кадәр Green сәүдә үзәгенең беренче катында сатып алырга мөмкин. Керү Автозавод проспекты ягыннан. Йоршолда тоталь диктант яздылар. Бүтін дөнья белем бирү акциясе шәһәрнең алтын майданчыгында һәм онлайн форматта узды. Акция бүтін дөньяның 40 илендә үткәрелде. Бу елның тоталь диктант өчен зур китап премиясе иясе язучы Марина Степнова әсәреннән үзек сайланган. Тексты 19 гасыр ахырында Воронежда яшәүче яшь үсмер малайның тормыш юлы һәм беренче мәхәббәте белән очрашуга әзерләнүе бәян ителә. Я не первый раз уже принимаю участие в тотальном диктанте. До этого 2 раза писала уже. В прошлом году не очень хорошие, поэтому я думаю, в этом году будет лучше, потому что я готовилась. Точно, гораздо интереснее, обстановка другая. Можно послушать вживую человека, а не через веб-камеру. Республикада бүтін дөнья белем бирү акциясын уздыру өчен барлыгы 1000-нән артык майданчык ачылды. Нәтиҗәләр белән атна дәвамында тоталь диктант проектының рәсми сайтында танышырга мөмкин булачак. Изге Рамазан айының ниһаят 10-нчы көне үтеп тә китте. Иртәгә 2нче дистәсе башлана. Пәйгамбәребез хадисеннән ул гынахлардан паклану көннәре буларак билгеле. Сәхәр ашауны төнге 2 сәгать 7 минутка кадәр тамамларга кирәк. Ифтар, ягъни авыз ачу вакыты кичке 7нче яртыга туры килә. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. С 12 по 16 апреля приглашаем на выставки «Стройэкспо Татарстан». Строительство, инженерные сети, ремонт, архитектура, дизайн. ВЦ «Экспо Кама». Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 11 по 16 апреля. ТЦ «Грин», 1-й этаж. Частная скорая помощь «Медицина-24» предлагает услугу «Выезд врача на дом». Консультация, лечение, открытие больничного листа. Круглосуточно и без выходных. Запись по телефону 30 00 03.